Кунакларның зурлы бешен күңелдән, ипи тоздан авыз итеп, әйдә узы дастурдан. Рәхмәт яусын безнең хәлне аңлаган һәр кешегә, министрга, җитәкчегә һәм барлык төзүчегә. Сезнең барыгызны шушы олы бәйрәм белән котлыйм. Саулык, сәламәтлек булсын һәммәбезгә дәген. Һәм инде монда укытучыларга яңадан бер кат әйтәсем килә. Монда эшләгәндә катнашканнар һәм инде уку елы уңышлы булсын иде дип. Быелгы елда август киңәшмәсендә карадык саннарны, цифрларны, безнең күрсәткечләр начар түгел. Сезгә исәнлек, иминлек, тазалык телим. Менә бик күп кенә әниләр басып тора, яшь балалар тотып. Бик зур рәхмәт сезгә. Гаиләдә бәхет табыгыз. Бергәләп яшәгез. Балаларга, әле безнең яшьләргә 4-5-кә укырга инде, улларга инде уже чыгарылыш классларга, аларның хыяллары тормышка аша торган булсын инде барысы да. Исән, сау, сәламәт булыгыз барыгызга. Хөкүмәтебезгә, дәүләт советына, Ләшебезнең җитәкчесе Нәҗип Нәкыйбовичка, Наталья Владимировнага, җаваплылыгы чикләнгән кул җитәкчесе Илсур Каримуллович Зиннатуллинга аерым рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм үз хисабыбызда сезнең алдыгызда мәктәбебезне бары тик алга гына чыгарырга дип сүз бирәбез һәм сүзебезне акларга тырышабыз. Рәхмәт сезгә. Спешила я припрыжку, боялась опоздать. Едва портфель под мышку успела мама дать. Наконец сбылись мечты, впереди учеба, школа новая зовет, нынче день особый. Читать и умножать, малышей не обижать, учат в школе. Это все-таки большой праздник. Поздравляю вас с началом нового учебного года. Вот прекрасным новым нашим зданием. Желаю всем нам добра, мирного неба, хлеба побольше, спокойно жить да жить. Сколько нам Бог нам отпустил, как говорится, жизненно. Здоровья всем, с праздником! Всех участников сегодняшнего такого прекрасного митинга в связи с открытием после ремонта нового здания я бы хотел пожелать в этом новом учебном году, да и вообще всего-всего хорошего, здоровья, успехов в жизни, в труде, конечно, мирного, чистого неба над головой. Такая работа идет по всей республике. Значит, вот школы, будем говорить, вот если так посмотреть с 2012 года, это примерно мы 850 школ открыли после вот и строительства, и после капитального ремонта. Рахмат сезгә балалар. Бәхетле булыгыз, яме. Мөхтәрәм Камил Валентинович, партийные времена совхоз Абдинский не только в Сабинском районе, тогда еще Тулещей не было. В республике Татарстан один из лучших было. Да?